Яңалыклар чыгарылышы үз ишini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яңа уку елына бер атнадан артык вакыт калып бара. Шулда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе уза. Финиш сызыгында Орион яшьләр үзәгендә капиталь ремонт тәмамланып килә. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит шалда шундый исемдәге акция уза. Махсус хәрби операциядә катнашучыларның балаларын мастеровые рус драма театрына чакырганнар. Спектакль башланыр алдыннан балаларга интерактив уеннар үткәрелде. Әтиәниләргә мәктәпкә иң кирәкле әйберләрне сатып алу өчен акча тапшырдылар. Безнең төшерү төркеме чараның кайбер кунаклары белән танышты һәм аралашты. Алсу кызы Әмирә белән күптән түгел Сарман районының Җәлил бистәсеннән Чалыга күчеп килгәне яшәни эшкә урнашмаган әле. Кыз быел 1нче сыйныфка барачак. Шуңа күрә мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе бик урынлы. У нас еще не приобретены канцтовары, школьные принадлежности, рюкзак. Планируем все это приобрести. Спасибо большое за такую помощь. Мы очень рады. Хәрби хезмәткәрләрнең башка балалары да матди ярдәм алды. Сугышчыларның туганнары акчаларын нәрсәгә юнәлтергә җыенулары турында сөйләделәр. Мәсәлән, берәүләре мәктәп кирәк-яраклары сатып алачак, икенчеләре акчаны мәктәп формасы алуга тотачак. Я пришла на мероприятие с сыном. Я считаю, что такие мероприятия очень нужны и для города, и для детей. Это большая поддержка для родителей. Я считаю, это очень необходимо. Принадлежности, форму для школы. И еще я куплю там, например, пенал. У меня 2 детей. Сейчас младшая тоже идет в школу. Собираемся к школе, и такая материальная поддержка, конечно, очень важна, помогает в сборах к школе. Потратим, естественно, на школьные принадлежности, канцтовары, возможно, портфель, что-то большое купим, форму. Я многодетная мама, 4 детей. Мой 3-й ребенок Лейла идет в 1 класс, и на эти денежные средства мы приобретем ей канцтовары, рюкзак, школьную форму, и, в принципе, она все сама самостоятельно выберет. Хәрбиләрнең туганнары билгеләп үткәнчә, балаларга мондый чаралар кирәк. Балалар спектакльдә карый алдылар, аниматорлар белән дә күңелле вакыт уздырдылар. Дети должны понимать, что хоть какая-то ситуация в стране не должна влиять на наше отношение к детям и их развитие и настроение. Для них 1 класс – это еще пока ничего не понятно, но уже праздник чувствуется. Татарстанда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе 2007 елдан бирле үткәрелә. Мы пригласили детей в театр «Мастеровые» для того, чтобы показать спектакль. Оказали материальную поддержку каждой семье. Шалыда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Балаларга 3 сменада укырга туры килер иде. Чаллы мэры Наил Мәхдиев шулай ук Мәләкәс Аръягы микрорайонында белем бирү учреждениесе төзелешенең барышы турында сөйләде. Исегезгә төшерәм, анда инде 14нче лицей һәм 39нчы мәктәп бар. Алар барысы да 1224 укучыга исәпләнгән. Ләкин анда күбрәк малайлар һәм кызлар укый. Әйтик, 39нчы мәктәптә 2500дән артык кеше исәпләнә. Если бы этой школы не было, которую мы планируем ввести 1 сентября этого года, то 39-я школа, расположенная через дорогу, училась бы в 3 смены. Поэтому мы от этой острой, непозволительной ситуации ушли. Яңа мәктәп 39нчы санлы һәм күп профиле булачак. Бу белем бирү учреждениесендә өлкән сыйныф укучылары укыячак. Территориядә футбол, волейбол, баскетбол майданчыклары каралган. Бина эчендә дәресләр өчен кабинетлардан тыш аклар залы, ашхана, спорт залы да бар. Дүрт бакча ширкәтенә 22 миллион сумлык су белән тәэмин итү системасы ясалачак. Булар Тукай районының Дубрава, Дружба, Чулпан һәм Чалда урнашкан Сосновая Роща бакчалары. Алар Татарстан Республикасы бюджетыннан субсидияләр алуга сайлап алуда җиңүчеләр булдылар. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, бүлеп бирелгән сумманың 1% бакчачылар җыйган акчалары. Бакча ширкәтләренең 4-сенә дә су башнялары куячаклар, скважиналар бұрауячаклар. Шәһәр һәм районнар барлыгы
100 миллион сумга 25 гариза берилген. Вообще, в целом говоря о желающих СНТ нашей республики, которые подали заявки для участия в данной программе, объем инвестиций составлял порядка 500 миллионов рублей. Конкуренция была очень высокая, так как на эти цели из бюджета республики выделялось всего 150 миллионов рублей. Бақша şirketlerinde эшләре бақша сезоны тәмамланганнан соң башланачак һәм ел ахырына кадәр тәмамланачак. Алабугада кытыру авыру ачыклануга бәйле рәвештә карантин кертелде. Кытыручы Черкасова авылындагы эттә ачыкланган. Эт бәйдән ычкыны бер ир-атны тешләгән, соңыннан хуҗасына ташланган. Бу инде беренче шундый очрак түгел. Ел башыннан республиканың 14 районында карантин игълан ителде. Узган атнада исемлеккә Сарман районы да керде. Кытыру авыру ачыкланган урыннан 3 километр радиуслы территорияда хайваннар белән бәйле ярминкә күргәзмәләр оештыру, ит сату, оны һәм эшкәртелмәгән тирене әлеге территориядан алып чыгу, сәламәт сыерларның сөтен кайнатмыйча эчү һәм авыру терлекләрне сую тыела. Эпизоотик учакта авыру хайваннарны дәвалау, территорияда чит кешеләр булу, хайваннарны алып керү һәм чыгару да тыела. Авыру хайванны суйганнан соң 60 көн узгач карантин гамәлдән чыгарылачак. Финиш сызыгында район яшьләр үзәгендә капиталь ремонт тәмамланып килә. Төзелеш эшләре барышы белән Чаллы мэры Наил Мәгъдиев та танышты. Объектта шулай ук безнең төшерү төркеме дә булды. Үзәкнең ничек үзгәрүе турында киләсе минутларда сөйләрбез. Бина 40 ел элек төзелгән яшьләр үзәге бирдә 2000 елдан эшли. Бу вакыт эчендә монда бер тапкырда капиталь ремонт ясалмаган. Яңарту 2025 елның гыйнварында башланды. Равил Шайхетдинов сүзләренчә, объект совет нормалары буенча эшләнгән. Тар юллар, тәбәнәк түшәмнәр һәм баскычлар. Целиком мы осуществили капитальный ремонт, это и внутренняя часть, и наружная часть, и инженерные сети. Было заменено абсолютно все. Здание было утеплено, потому что оно зимой достаточно холодно было. Сейчас будет, я думаю, что тепло, потому что и отопление заменено целиком и полностью. Элек объектта бары тик косметик ремонт кына үткәрелгән, стеналар буялган, түбә ремонтланган. Для постоянного посещения мы планируем около 500 человек в месяц, а когда мы проводим мероприятия, то есть мы сейчас получили у нас зал на 120 посадочных мест, и кроме этого у нас еще появились коворкинг-пространства, это большие зоны, которые вмещают до 50 человек. Моннан тыш үзәктә киберспорт буенча яңа юнәлешне үстерәчәкләр, аның өчен аерым кабинет бүлеп бирелгән. Шул ук вакытта яшьләр өчен физик активлык кирәклеген дә исәпкә алынган һәм заманча тренажерлар белән спорт залы җиһазландырылган. Балалар иминлеге өчен бинада һәм территорияда 48 видео күзәтү камерасы урнаштырылган. Министерство молодежи Республики Татарстан всегда нас поддерживает, понимает, что город Набережные Челны – это город молодых, активных, целеустремленных людей. Каждый год молодежные центры города Набережные Челны получают достаточно серьезное финансирование для проведения капитального ремонта, реновации. И эта работа продолжается. Она не останавливается практически ни на один год. Район яшьләр үзәге үз ишекләрен 1 сентябрьдә ачарга тиеш. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 23 августа в 17:30 футбольный клуб КамАЗ приглашает всех любителей футбола на матч против команды Уфа, город Уфа. А в 16:30 ждем вас на развлекательной программе. И сразу после матча розыгрыш ценных подарков. Билеты на fckamaz.ru.